Şayar allar kıyıda. Eydeler durasın. Kimlersin ul fiksiler, eydele sır bulsun. Kimlersin ul fiksiler, eydele sır bulsun. Kimlersin ul fiksiler, Eydele sır bulsun. Ишек кыңгырауы. Нолик, Нолик, не эшлисең монда? Дим Димычны көтәм. Ул иртән әти-әнисе белән китте бит. Атна буе шулай көтеп ятарсыңмы? Нолик, әйдә, кунаклар каршылыйбыз. Кунаклар? Мин бөтен сыйныфны чакырдым. Бөтенесен? Әйе. Шып! Йоклап яталар инде. Кунакка дәштеләр, үзләре йоклый. Симканың гадәте. Фаер, әйдә тагын бер тапкыр. Хәзер ишек кыңгырауына басарга тиешләр. Нәрсәгә? Алар ачкыч тишегеннән керә алмыймыни? Нолик, алар бит булай гына түгел, кунакка киләләр. Кунаклар һәрчак кыңгырауга баса, хуҗалар өйгә кертә. Шылтырамый. Кыңгырау атылган. Хәзер рәтлибез. Башта кайсы җире ватылганны ачыкларга кирәк. Башта ясыйбыз, аннары ачыкларбыз. Элегрәк ишекләргә баулы кыңгыраулар элеп куя торган булганнар. Кунаклар бауны тартып, кыңгырауны шылтыраткан. Хәзер ишек кыңгыраулары электрон. Алар төрлечә яңгырый. Кайсылары зыңгылдый, икенчеләре гүли, өченчеләре кош кебек сайрый. Тавыш чыгаручы ул динамикны өйнең эченә элеп куялар. Аны эшләтүче төймә тышкы якка куела. Лампочканы яндыру төймәсе кебек инде. Ләкин яктылык урынына тавыш чыга. Верта, булышасыңмы? Уйларга кирәк. Әйе. Симка! Синең кунакларың соңга кул бирә. Симка! Шпуля, синме? Сезнең кыңгырау эшләми. Чынлапмы? Иртән эшләйде әле. Нолик, әйдә. Башта ялган эшләрне тикшерәбез. Тикшердек. Так, хәзер динамикны. Динамик ватык түгел. Бәлки электроникада гаептер. Чыбыкларның урынын алыштырсак, Ни файда? шуннан белербез. Менә нәрсә? Әйдә чыбыкларны турыдан-туры ялгыйбыз. Ул куркыныч түгелме соң? Хәзер тикшерәбез. Менә бит, син курыккан идең. Фаер, безнең сыйныфның моторы. Ул иң тиз дә, иң җитез дә, иң кыю да. Бер генә минутта тик тормый. Гел яңа маҗаралар эзләргә ашкына. Һәр вакыт яңа идеялар белән янып йөри. Шуңа исеме дә аның Фаер. Дөрес, Фаерның барлык идеялары да шәп димим. Пешкәне дә, янганы да булды инде. Артык мавыгып китә ул. Берәр идеясе туса, мәктәптәге дәресләрен дә онытырга мөмкин. Шуңа күрә укытучыбыздан аңа гелләге. Аңа барыбер, чөнки башында шундук өр-яңа план була. Дөресен әйткәндә, безнең малайлардан миңа иң ошаганы ул Фаер. Аның белән бер вакытта да күңелсез булмый. Эй, сез андамы? Сәбәпне аңладым мин. Нәрсәдә инде? Бөтен йортта да ут юк бүген. Кыңгырауда шуңа эшләми. Олайса нәрсә? Ут булмагач кунакка эләгә алмыйбызмыни? Кайчан була инде? Белмим, бәлки хәзер үк бирерләр. Бирделәр! Ай! Шылтыратмагыз инде! Туктатыгыз шаяруны! Без шаярмыйбыз! Без түгел ул. Кем шалтырата? Белмим! Мин беләм. Кыңгыра үзе зыңгылдый. Чөнки Фаер чыбыкларны турыга ялгады.
Хәзер төзәтәбез аны. Синең кунакларың бигрәк тавышлы. Әйе, ярый әле өйдә кеше юк. Сәлам. Ачкыч тишегеннән керегез. Я нәрсә? Киттек. Кая? Кунакка? Юк, алай гына ярамый. Нигә? Башта шылтыратырга кирәк. Тотыгыз әле мине. Оп. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдә